Сәлем, дуслар! Білесізме, мен бик музыкаль мастер-классларны яратам. Юк, біз хәзер барабан яки қурайда уйнамаячакбыз, уңыш быргысын ясаячакбыз. Нәрсә соң ул? Хәзер белербез. Тизрәк альбом, төсле карандашлар һәм кара фломастерны алыгыз. Мен башта уен коралын түгел, аңарда уйнаучы нәни музыкантны ясыйм. Иң элек күзләрен һәм куе чәчләрен ясыйбыз. Аннан быргы тоткан кулын. Әбраздан уңыш быргысының бер өлешен. Нинди быргы соң ул дисезме? Бу сыйыр мөгезеннән ясала торган тынлы уен коралы. Мөгезне башта пешергәннәр, аннары эчен чистартып, очлы башын кисеп алганнар. Әлеге быргы сурем пуш дип атала. Марыйлар аларда сурем ужу һәм башка бәйрәмнәрдә уйнаганнар. Быргы тавышы язын да, җәен дә уңышны чакырып торган һәм усал рухларны куган икән, дусларым. Уңыш быргысын ясап бетердек, димәк хәзер малайны ясау чираты, иң элек аның якалы һәм шигүле күлмәген ясыйбыз. Мондый бизәк усал рухларны якын китермәгән һәм күлмәк хуҗасын авырулардан саклаган. Малайның биленә билбау яки ушто бәйләп куйганлар, дуслар. Хәзер марыйларда йолаш яки ялаш дип аталган ыштан ясыйбыз. Аннары музыкант малайның аягына марыйларда кем дип аталучы күн итекләр кидерәбез. Менә шулай, кара фломастер белән берничә сызык сызабыз да, билбауларның очларында чуклар, бизәкләр, башта чәч бөртекләре барлыкка килә. Уңыш быргысы чыгарган тавышларны да ясыйк. Мондый мөгезне мин хуплыйм. Аларны ничек ясыйлар соң? Бу бик гади. Нәзик сызыкларсыз да шулар өстенә музыкаль ачкычлар яса. Музыкантлар көйләрне кагазга шулай яза. Без бу авазларны күрмибез, әмма рәсемгә төшерә алабыз. Безнең аланда ромашкалар үсеп чыкты, күктә кояш балкый, дуслар. Менә шулай. Рәссам булу рәхәт бит, әйеме? Шулай шул. Тотасың да ашык кызгылт сары төс белән малайның битен һәм кулларын буйсың. Шулай, искиткеч килеп чыга. Сары белән җиңелчә генә күлмәген һәм кояшны буяп аласың. Аннан кызгылт сары карандашның чираты. Буяган арада сурем ужу бәйрәме турында сөйлим әле, дуслар. Сурем ужуга бер атна кала, сурем пуш быргысын алып, бәйрәмнең якынлашуы турында хәбәр иткәннәр. Аннары 6 май кичендә марыйлар үз авыллары янында җыелып, зур учак якканнар һәм аның өстеннән сикергәннәр. Бу бик күңелледер дип уйлыйм. Аннан соң кешеләр авыл буйлап кыңгыраулар чыңлатып йөргәннәр. Шул рәвешле алар явыз рухларны куган. Моның өчен аларга йомырка, ипи һәм бәрәңге биргәннәр. Җыелган әйберләрне кая куйганнар дисезме? Алардан учакта бөтен авылга җитәрлек сый әзерләгәннәр. Җиргә рәхмәт әйтү һәм яңа уңышны чакыру өчен сыйның бер өлешен күмгәннәр. Мин бәйрәмнәрне бик яратам. Син яратасыңмы? Афәрин, дустым. Безнең быргы кызгылт көрән һәм кызгылт сары төскә керде. Итекләрне кара фломастер белән буядык, кызгылт карандаш белән күлмәк якасын һәм җиңнәрен, зәңгәр карандаш белән ыштанын матур төсләргә кертәбез. Кара карандаш белән ыштанны бераз каралтып җибәрәбез һәм итекләрне буяп бетерәбез. Сурем пушның эчке ягында кара белән буйыбыз. Бигрәк ачык төсләр. Искиткеч шәп. Сурем пушны мөгездән генә түгел, кайын тузы белән агачтан да ясаганнар икән. Менә шундый кызык быргы булып чыкты әле, дустым. Хәзер яшел карандаш белән аланны буяп чыгабыз. Булды. Андагы чәчәкләргә караган сайын карыйсы гына килә. Бик матур килеп чыгалар. Дустым, булды. Инде рәсемебез әзер. Ярый, тиздән күрешербез. Сау булыгыз.